Шул рәвешле Әбу Җәһл һәм башка кешеләр Мигъраҗны инкар иттеләр. Инанмадылар. Акыллары җитмәү сәбәпле бу эш мөмкин түгелдер диделәр. Берничә сәгатьтә бу кадәр җирләрне сәйр итү мөмкин түгелдер дип, үз-үзләренә зулым кылып, җаһил булып калдылар. Әлеге бүлектә Мигъраҗның мөмкин булуын аңларга ярдәм итәчәк мисалларны китерәбез. Астрономнар, ягъни йолдыз белгечләре, Кояшның зурлыгын җирнекеннән 164 мәртәбә артык булуын дәлилләр белән исбат итәләр. Кояш нуры күз ачып йомганчы ничә мең еллык юлны үтәдер. Шул рәвешле пәйгамбәрләрнең башлыгы булган Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлламгә шәригатьнең кояшы булса, йолдызлар аның нурыннан нур алган булсалар, Хак Тәгаләнең хакында үзенең кулы Мөхәммәдне бер кичтә Мәккә шәһәрендәге Мәсҗид харамыннан Куддус шәһәрендәге Мәсҗид Аксага йөртеп кайтаручы Аллаһ Тәгалә һәр кимчелектән пактыр дип боерды исә, 7 кат күкне кичеп, кире әйләнеп кайтуын ни өчен мөмкин булмасын? Икенче мисал. Бер сихерче үзенең пычрак гәүдәсе белән күләгә менеп, камчы урнына мунча чүплегеннән бер себерке алып, шайтан аңа җитәкчелек итсә, күккә очты ва фәлән шәһәргә барып төште дисәң, моңар ышанырга мөмкин. Шул рәвешле пәйгамбәрләрнең башлыгы булган Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәллям буракка менеп, Җәбраил галәйһиссәлам аның юлдашы булып, һәр нәрсәгә кодрәтле Аллаһы күз ачып йомганчы иң югары биеклегенә җиткерсә, һич гаҗәп юк. Өченче мисал. Хәзрәти Гайса галәйһиссәлам Хак Тәгаләнең кушуы буенча күккә ашты. Идрис галәйһиссәлам да күккә ашты һәм җәннәткә җитте. Үз тәннәрендә булдылар. Шул рәвешле Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлламның мәртәбәсе алар мәртәбәсеннән биегрәк иде. Күкләрне, җәннәтне ва җәһәннәмне сәйр итеп, яна үз урнына әйләнеп кайтуы булмаслык эш түгелдер. Дүртенче мисал. Иблис барча халыкларның иң түбәнедер. Мәгъриптән мәшрикка килер, дәхи китәр. Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәллям барча мәхлукатның иң яхшысыдыр. Бер кичәдә Сидрәтел Мөнхәтәгә ирешүе нигә мөмкин булмасын? Бишенче мисал. Бер яшь агачны, ягъни чи агачны карчыганың аягына бәйләрләр. Агач кырымаган булганга күрә авыр булыр. Карчыга торыр, эш алмас. Агач кипсә җиңеләер. Ул карчыга шул агач белән очар. Аңа берни киртә булмас. Шуның кебек карчыга очып күтәрелгәндә, җисем шәрифе тәрбиясе белән руханият кәсеп итеп, Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлламның тәне белән күккә ашуында нинди гаҗәп булсын? Алтынчы мисал. Йомырканы тишеп, эчендәге сарыны ва акны агызып, эченә чык суы тутырып, балавыз белән томалап кояшка куелса, чык суы йомырканы һавага алып китәр имеш. Моның бәяне Газизә китабында бардыр. Тәҗрибә кылып карарга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлламның күкрәген ярып, кешедә була торган начарлыкны чыгарып, аның урынын мәхәббәт белән алыштырганнардыр. Аннан җылылык, гыйшык килеп, Хәзрәти Хак Тәгалә чакырып ишарәт кылганда, тоткарлыксыз югары кат күкләргә күтәрелүендә гаҗәп булмас. Җиденче мисал. Шәригатьтә түбәндәге кагыйдә бардыр. Ике әйбер бер-берсенә кушылса, күбрәгенә хөкем кылыныр. Мәсәлән, сөт белән суны бергә кушсалар, әгәр сөт күбрәк булса, сөт диләр. Су күбрәк булса, су диләр. Моның кебек мәсьәләләр күптер. Шул рәвешле Расули Акрам саллаллаху алейхи ва сәлламның рух шәрифе тәненнән өстенрәк булып, рух буларак хөкем ителгәч, кодрәт галәменә күтәрелсә, гаҗәп түгелдер. 8нче мисал. Кеше үлеп, җаны тәненнән чыккач, күз ачканчы күккә ашып, гарешкә ирешер һәм анда бер кандил эчендә торыр дип хәбәр ителә.
Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'nin cisim şerifi hem kurkem tıkımı kamil derecelidir. Eğer bir kişide nice 100.000 yıllık yolunu olsa, gacep bulur mu?